Әлбәттә ятканда бала булыр, урауына һыйынган, далаһына таянган, йырларда йырланган, сибай да сибай тигән, һай кала шул булыр. Yeşil yine sanayı zıngır doğayı yektir heleyi Fatima'mı turatıqa Büryanırının ardaqlı Gayetbayevtar tuqumının Hakim Gıniyetulu Gaylehi Tamgabır Helak Ağasıbır İmen Kuşubur Bürgü Vatanım, vatanım, ataylarga atay, eseylerge esey. Vatanım, atay salım, kaynar yüreğim hin, doğan yüreğim hin. Sibayım, atay salım, sibayım, atay salım. Тату гаилә ил күрке. Шундай матур башкорт гаиләләренең береһе Сибай калаһыннан 5 балалы Гаетбаевтар гаиләһе. Быелгы ел илебездә укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Хәким Гиният улы һәм Дилә Әмир кызы икеһе лә укытучылар. Өлкән кызлары Вилия уларның юлын дәвам итеп укытучы һөнәрен хайлаган. Бүгенге көндә Өфө калаһында эшләп йөри. Икенче улдары Тимур хәзер үзе гаилә корып, аерым дөнья көтә. Кәләше һаулык һаклау өлкәһендә эшләй. Өченче улдары Нәгыйм Өфө махсус музыка урта белем бирү колледжында 11-ле баян классында укый. Ә инде Азамат һәм Азалия 5-нче сыйныф укучылары. Гаетбаевтарның яраткан шөгыле спорт, уктан ату. Улар ГТО нормаларын уңышлы үтәп, алтын медаль яуланылар. Балалар барыһы ла төрле спорт һәм мәдәни ярыштарда әүдем катнашып, лауреат исеменә лайыктар. Гаилә башлыгы башкорт халык эпостарын һөйләй, тоқым шәҗәрәһен дәвам итеп яда, хаклай. Яй көне Луганск республикаһына барып, төзелеш эшләрендә катнашуы айрыуса мактауга лайык. Хожабикә емеш-еләк, рауза сәскәләре үстерергә ярата. Гаетбаевтар шулай ук Курбан гаетенә харык һимертеп хаталар. Быныһы инде гаилә бизнесы. Уларның девизы атай йорты, гаилә коты, атай салым. Табигатькә, тыуган якка, спортка, ата-баба йолаларына ватаныбызга гашык Гаетбаевтар күптәргә өлгү.